Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hürmetli din kardeşler, sizin iktibarga Yardım ile İslam Hayriye Fondu'nun iyilik işleri turunda siyaşlı şirattағы video jurnalımızın təqdim etəbiz. İyile Yardım ile İslam Hayriye Fondu için vakıgalarga bay buldu. Yardım meşti hem okutu tırnaklandırı üzəgi açılığa 6 yıl tuldu. Әлеге tırnaklandırı üzəgi жетекçisi Melike Hanım Gülmedinova Saratov ülkəsinin balalar hukukları boyunca vəkil бүләгенә layık buldu. İşitməyişlər hem naşar işitüşlər için siyaşat rankullar deb atılgan sosyal proyekt işledi. Bu haqda alдағы bir neçə minutda. Yardım meşti Россия һәм БДБ illərində birdən bir okutu tırnaqlandırı üzəgi açılığa 6 yıl tuluğa bağışlanğan şarada әлеге unikal kompleksinin arxitektoru Məştimiz motor, kurkam, oңайлы bulsun deb tırışqan Татарстанның атказанган arxitektoru Ayvar Гомәр улы Сәттәров хөрмәтләнде. Кол Шәриф Мәскәүдәге Җәмигъ мәчете, Казакъстандагы Актүбә шәһәренең Нургасыр, Грузиядагы Батуми мәчетен проектлауда үз өлешен керткән архитектор Ярдәм комплексының уртак көч белән сүзлүен әйтте. Алай гына түгел, Ярдәм мәчетендә тормыш кайнап торуына, мәчетнең кешеләргә файда китерүенә шатлануын белдерде. Кешенең күңелендә изге ният булса, барсы да тормышка аша. Бу иң мөһиме диде ул. Комплекс җитәкчеләренә үз рәхмәтен җиткезеп. Условия бар инде, бүтән әйбер бар. Культурный мероприятиеләрдә әйбәт мотор. Күңел булды. Күңел. Кичә барып кайттык та. Да, спортивный. Әйбәт. Менә шулай итеп үткәргә әйбәт бер я. Сезнең коллектив так, ничек татарча әйтергә? Сотрудниклар. Сезнең коллектив рәхмәт зур әйтәсем килә инде. Күңел җылысын берәрсе инде. Кешеләр сезнең рәхмәтне карап, сезнең рәхмәтеннән үзенә ышаныч тапканнар инде, үзе кеше булып сизәләр инде. Монда әйбәтендә. Алар якын булырга тырышабыз инде. Ярдәм Милли Ислам Хайрия Фонды ишетмәүчеләр һәм начар ишетүчеләр өчен даими иштира торган, сөйләшә торган куллар төнәтләндерү курсларына Әлфинә апа белән Фәрит абый кебек ирле хатынлы шәкертләребез еш килә. Ишетмәүчеләр өчен курслар узу турындагы хәбәрне май аенда Актаныш таңнары газетасыннан укыганнан бирле Сайфиуллиннар курсларны зарыгып көткән. Икесенең дә бер фикердә булып, Аллаһ Тәгаләгә якынаясы, намазга басасы, Коръән укырга өйрәнәсе килә. Лейна танышкы. Сада. Келди беләре. Келәбез кылында балаларда әттәне барыгы, дәресләр өйрәнерсез үзең. Күптән намаз укырга өйрәнәләр, теләдән битерәләр. Үзем генә булдыра алмадым. Әнә бутылсына ben bilmem. Manda mana namaz derslerine öğrendim. Bizim eldirek sana da olsun yatladım kitabını aldım. Namazı Kur'an öğrendim kitabı. Bana elgana okuyup başladım bir iki gün. Bundan ki Hazır namazlar okuyan. Garip okurum. Ne alırım? Asıl Oğlum ne alırım? İki sütür vereyim zaten. Alırım. Ağır sütlara başlayın ki vereyim. Munda asılarak atmın. İkinci iki duşlar taptım. Orası evet. Ağır İki gün öyle 20 bile iki gün. Bir kez uzayıyor. Kurslарга килүчеләр белән аралашканда мөһим бер момент ачыкланды. Аларның билемгә омтылышы зур. Әмма урыннарда укытучы белән ишетмәүче арасында күпер салучылар, сурды тәрҗемәчеләр юк дәрәҗәсендә. Ярдәмдә бу тиешле дәрәҗәдә куелган. Укытучылар һәм укыту төнәтләндерү үзәге хезмәткәрләре белән ишетмәүчеләр арасында күперне сурды тәрҗемәчеләр Рәйсә Сабирҗанова белән Әдхәм Юмагулов сала. Укытучылар һәм сурды тәрҗемәчеләрнең бер тандемда эшләү тәҗрибәсе Татарстанда гына түгел, бөтен Россиядә таралырга лаеклы. Менә без авылда бөтендә өйрәнгәндә дингә yolga Tatарстан yolga öğrenke. Bu da prens maaşında orada Brahmanda prens boğaz. Bütün evlerge jinge bulayında onlap. Yeterge gayretlerine yeterge Hristiyanlığı İslam'ını bütün içinde onatında ona başlasında evet privat plan bütün de privat plan.
активное участие и неоценимый вклад в проведение курсов для инвалидов по слуху награждается Юмагулов Адыгам Акзамович. Благодарственным письмом за активное участие и неоценимый вклад в проведение курсов для инвалидов по слуху награждается Берзянова Раиса Хабибрахмановна. Başta bir tapkar namazda yorga tünlü oğurinde kadir rahmetli kadir ite tünlüse gider tıkıp duram da diyorum ilbatında öğrengesinde Trastanda bütün üstünde öğrengen bula ayya Sayfiyoğullarının yardımga kelgәндә булган ümit хыяллары акланган. Тернәтләндерү курслары аларга киләчәктә белем алуларын дәвам итәргә этәргеч булган. ayya başlandı başı zaman mühim başı başlandı biter bana oku başlarsa dersi bizde Oytkası da bizler literatür kitapları aldık. Şunda karab okuyup güzel. Eğer soru olmasa onda mescitte imam barab sorab şöyle dillerge namaz için okurga kira sorab birleştiririz. İmam baranda mescit bar. Вопрослар bir sıra Ayy imam sorab. Свердловск өлкәсеннән Рәхмәтилла Айсаров курсларга дуслары Хикмәтулла чакыруы буенча бер туганы Әхмәт белән килде. Күзе начар күрә, колагы бөтенләй ишетми. Әмма белемгә омтылышы зур. Хыялы хаҗга бару, Коръәнне яхшы итеп укырга өйрәнү. Кичкенәдән намаз укыйм. Хәрефләр генә белмим, өйрәтүче булмады переводчикларда. Амында переводчиклар, ике переводчик бар ди. Хәрефләр өйрәттеләр. Елмаям ди, миндә настроением дә күтәрелә ди. Укыйм ди, укырга тырышам ди. Өйгә кайтасы килмиме? Домой не хочешь? Да, анда укырга өйрәтеп друзьялар да юк ди. Бер кеме үзем генә ди. Бер кеше ди укымый ди телсезләрдән. Бер үзем ди өйдә укыйсын иде. Язырга да турын өйрәтүче юк ди, менә шуны әйтте. Ишетмәүчеләрнең июль айында җыелган төркеме бу елдагы төркемнәрнең иң зурысы иде. Россиянең төрле почмакларыннан 30лап кеше җыелды. Курсларга икенче, өченче тапкыр килүчеләр дә булды. Яршалыдан Зәйнәп Хаҗиева ире Галимҗан белән шундыйлардан. Менә күп өйрәттеләр. Икәү, өчәү өйрәттеләр. Аларга да бик зур рәхмәт ди. Да намазлар өйрәттеләр ди. Да намазлар тагы китап укыганда хәрефләр өйрәтте. Шадымы? Да аларны да аңлап була ди. Тәрҗемә белән бергә укып. Намаз укыганда ничә тапкыр укырга кирәк. Менә монда язып, элеп куярга кирәк. Без монда кергәч тиз өйрәнерләр, калганнары. Элеп плакатлар элеп куйса, ничә тапкыр иртәнге намаз, өйлә намазы, кемнең памятлары начаррак, олылар алар запоминать итә алмыйлар. Искә калдырып булмый ди. Аларга менә монда плакатлар элеп куярга кирәк. Шуңа карап, намазны аларда өйрәнеп алырлар тизрәк. Зәйнәп Хаҗиева ислам нигезләрен тирәнрәк, гарәп хәрефләрен тизрәк үзләштерү максатыннан үзләре өчен тернәтләндерү курсларының 10 көн генә түгел, бер ай дәвамында дәвам итүен теләвен әйтте. Мондый фикерне без бик күпләрдән ишеттек. Күбрәк укырга кирәк, вакыт күбрәк, тизрәк өйрәнергә укырга ди. Да, отыбалар якты өйрәнергә дә җиңелрәк, онытмасы якты хәрефләрне. Монда җылы, рәхәт ди, өйрәнергә бөтен нәрсә бар, условиялар бөтен нәрсә бар ди. Да, ашаталар ди. Да, сезгә бик зур рәхмәт ди. Бөтен ярдәм итәләр ди. Бер ай әйтсәләр, бер айга чакырса киләсеңме? Обязательно. Зәйнәп апаның яшьләргә кагылышлы бер теләге дә бар. Да, яшьләрне өйрәтергә кирәк, университетларда укытып өйрәтергә, чтобы алар шул яшьләр үзләре тагы да алдагы яшьләрне, үскән яшьләрне өйрәтсеннәр. Әйбәт булыр иде. Да, чакырырга кирәк, аларны монда килсеннәр, укысыннар ди. Да, хәзер 21нче гасырда бик читен ди, чакырып укытып, җыеп укытырга кирәк аларны ди. Ярдәмгә ислам тарихын тирәнтен өйрәнергә дип Исентукидан хәтле килгән. Сәяхәт итәргә, экскурсияларга йөрергә. Кешеләр белән аралашырга яратучы Салих Шәрипов ярдәмдә ишетмәүчеләргә белем алу өчен барлык шартларда бар дип саный. Биредә беренче тапкыр намазга баскан.
Сурды тәрҗемә белән җомга вәгазы тыңлаган Салих абый үзе дә курслардан башка ишетмәүчеләргә белем бирергә әзер булып кайтып китте. Кыйын укытмыйлар, просто объясняют, не просто вот укыталар. Вот. Очень такая хорошая программа. О, отлично, әйбәт булды. Уйнадык, волейбол уйнадык, баскетбол уйнадык. Да шаярдык, разный күңелле спектакльләр куйдылар, уеннар. Син дә катнаштың, син дә сөйләдеңме син? Да, ул да сөйләде бит, катнаштык. Тернәкләндерү программасы шулкадәр киң кырлы итеп төзелгән иде ки, ишетмәүчеләр һәм начар ишетүчеләр шулай ук кул эшләренә өйрәнде, экскурсияларга барды, теплоходта йөзде, төрле уеннарда катнашты. Массаж сеанслары алды, законнарга кертелгән үзгәрешләр белән таныштыру, көнкүрештә килеп чыккан мәсьәләләрне хәл итүдә булышу максатыннан юрист киңәшләре дә бирелде. Рәхәт. Как туганнар диде, как туганнар ди бөтенесе. Да идәгез бер гаилә кебек, да бергә чәй эчәбез, бергә ашыйбыз ди. Бик әйбәт инде, бик әйбәт ди. Рәхмәт сезгә. Мечеть ярдәм, Аллах барака бирсен, барака кылсын. Инде мотор гына күтәрергә, һәммәгә кылынышмы дигән бөтен Россиядә укып йөрсеннәр, килсәләр. Уникаль ярдәм комплексы ачылуга 6 ел тулуга багышлап уздырылган попечительләр советы утырышында да безнең тирә-ягыбызда ярдәмгә мохтаҗ кешеләрнең бик күп булуы һәм Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән ярдәм фондының аларны тормышка кире кайтаруы, тулы калны тормыш белән яшәргә ярдәм итүе билгеләп үтелде. 2000 еллар башыннан 14 меңнән артык кеше, күрмәүчеләр, ишетмәүчеләр, коляскада утырып йөрүчеләр һәм башкалар белем алды. Төрле яклап тернәкләнү узды. Ярдәмне туып үскән йортына тиңли башлады. Фонд советы рәисе Илдар хәзрәт Баязитов бигләп үткәнчә, ярдәмнең бу уңышларында һәм яңадан яңа проектлар барлыкка килүдә безнең дусларыбыз, попечительләрнең өлеше бик зур. Нинди генә авырлыклар булуга карамастан, алар һәрвакыт безнең белән бергә диде ул. Сезгә карап, горурланабыз дип әйткән инде, нинди генә авырлыклар булмасын, нинди генә кыйнлыклар булмасын, сез һәр вакытта энтузиазм белән алга карыйсыз. Инде карыйсыз гына түгел, эшлисез һәм булдырасыз. Әлхәмдүлилләh. Сөенергә кирәк, куанырга кирәк мондый нәтиҗәләр өчен. Менә күрәсез, бу бүлмәдә дә яңа ремонтлар ясаганнар, шундый пөхтә, матур, заманча. Инде Аллаһ Тәгалә киләчәктә дә ярдәм итсен, ярдәмебездән ташламасын. Инде безгә, ягънәчеләргә, попечительләргә дә тик утырмаска, күбрәк спонсорлар табырга, күбрәк сөйләргә, агитация ясарга, кала инде Аллаһ Тәгалә безгә дә насип итсен, шул эшебезне дәвам итәргә. Барыгызга да Аллаһ рәхмәте яусын. Киләчәктә дә шулай нәтиҗәле эшләп, мохтаҗ кешеләргә ярдәм итеп, ярдәм мәчете, ярдәм фонды үз исемен исбатлап, киләчәктә дә күп еллар шулай бергә булып, дус эшләп, насип итсен. Зур рәхмәт. Июль айы Казан шәһәренең Киров һәм Мәскәү районнары мөхтәсибәтенә кергән мәчетләр арасында уздырыла торган спорт чараларына да бай булды. Ярдәм мәчете янәшәсендәге спорт майданчыгында ай башында гөрләп волейбол ярышлары узса, июль уртасы җитүгә мини-футбол буенча турнирда килеп җитте. Biz endi bugun deyildik, shuni Allohdan rahmati bilan o'sha yardım мәчетенең stadionuna alhamdulillah o'sha birga shunda o'ynab mana shostaraq shunday nelarni uyushtirib alhamdulillah o'sha turnirlarni nelarni o'sha vaqtda endi biz biratlar bilan musulmonlar bilan tanishamiz. Bunda endi ko'pgina biratlar kelgan inshaalloh. Mana ular bilan tanishib, nega birga shunda endi do'st tatuv yasharga Alloh bersa endi birlamlashirga hamda bunda endi bizning biratlar bor, qora nedan kelgan biratlar bor. Mana shunda endi biz ko'ramiz musulmonlarning nechak birga do'st yashaganlarini hamda endi shulay yasharga Alloh taolo nasib etsin. Дәреслектә сөекле пәйгамбәребезнең хадисендә безгә
Көчле мөселман зәгыйф мөселманга караганда күркәмрәк, зуррак дәрәҗәдә дип китерелә. Әмма аларның икесендә дә хәерлесе бар. Мөселманнарның рухи яктан да, физик яктан да көчле булуы хуплана. Волейбол буенча ярышта Мәүлид мәчете командасы абсолют җиңүче булып танылды. Икенче һәм өченче урынга Ярдәм һәм Залесный Нуры мәчетләре чыкты. Мини-футбол буенча турнирда Ярдәм мәчете командасы абсолют җиңүче булып танылды. Икенче урынны Рамазан, өченче урынны Җомга һәм Азаддин мәчетләренең берләштерелгән командасы бүлеште. Сәламәт булыгыз, спорт белән шөгыльләнегез. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең өчен әзерләнгән чираттагы видеожурналыбыз ахырына якынлаша. Алда безне традицион имам сүз сәхифәсе көтә. Ул якынлашып килүче Иске Корбан бәйрәменә багышланган. Ә без сезнең белән саубуллашабыз һәм Аллаһ Тәгалә эшләгән эшләребездән разый булсын дибез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле милләттәшләр, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән Зулхиҗҗә аена кирдек. Раббыбыз Аллаһ һәр барчабызга да насыйп итсен Корбан шаларга. Шушы мөбарәк айны һәм бәйрәмне әлбәттә һәр бер мөмин мусламан кешесе тәкбир белән каршы ала. Аллаһу акбар, ла илаха илляллаһ, валлаһу акбар ва лиллаһил хамд. Аллаһ бар икәнлеген, бер икәнлеген ант итеп, шөкер кылып, рәхмәт әйтеп, әлбәттә инде яшәргә Аллаһ Раббыбыз барчабызга да насыйп итсен. Әгәр дә инде кеше уйлый икән, кая Корбан шалдырга микән, безнең Ярдәм мәчетендә шулай ук шалу була. Һәм Аллаһның рәхмәте илә мөмин мусламан кешесе шушы итләрне кемгә бирим дип сорау куйса, шулай ук Ярдәм фондына әлбәттә инде мөрәҗәгать итеп була, шушы итләрне әпкилеп була, мохтаҗларга, зәгыйфләргә, күрмәүче дин кардәшләргә шулай ук без аны таратачакбыз. Барчагызга да Аллаһның рәхмәте һәм инде шушы Корбан гаетләребез мөбарәк булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.